Qozanның бер сәүдә үзәгендәге вакцина сату пункты бу. Кешеләр иртәдән килә. Валентина Михайлова пенсияда укытучы булып эшләгән. Гриптан ел саен ясата идек ди. Бүген ул коронавируска каршысын салдырырга килгән. Башта менә шушы вакытта хәле ясатмаган идек. Хәзер инде иптәшләрем дә ясаттылар, бергә эшләгән дуслар да ясаттылар бөтен исәре. Яруллиннар порлап килгән, куркып ятып ордык диләр. Ulusiler, kutiler, bitini seyirler, televizyondan sunan korkabız indi. Balar bar, balar bar, balar nasıl? Vaksini yasatuçlarının kubisi yakınların, tanışların yoğaltkandan sın kilgen. Koronavirusuna ağır kişirişiler de var. Kup yanımda kişiler ağır başladılar. Uleler de şu an. Üzerinde saklar var mı? Hayır. Мен коронавирус белән авырттым инде, шуңа күрә бүтән ортасым килми. Монда чират көннең беренче яртысында гына була ди табиблар. Соңгы арада прививка кодатырга килүчеләрнең кимүенә борчылалар. Әлеге сәүдә үзәгенең вакцина ясату пунктында җәй көне 300-дән артык кеше прививка кодаткан. Хәзер исә бу сан 3 тапкырга кимеде ди табиблар. Көненә 100-әр кеше генә кабул итәләр. 50-гә якын кеше беренче компонент ясый, 20-30 кеше инде икенче компонент ясый. Ревакцинация бар, күбрәк инде өлкән кешеләр ясый. Вакцина ясатучылар район һәм шәһәрләрдә дә кимегән. Яршалыда, мәсәлән, соңгы 2 атна эчендә бары тик 4000 кеше генә прививка кодаткан. Җәй аендагы чират юк инде. Вазгыят башка районнарда да катлаулы. Балташта концертлар уздырмаска дигән карар кабул иткәннәр. Ни кызганыч, вакцинация кампаниясы алдында күнге 320-380 вакцина ясатылады районыбызда. Бу саннар бу күнге инде атнага дип әйтергә кирәк, ни бары 190 очракына вакцина ясатыла. Кукмарада җәй көне прививка ясатучылар аз булган. Сентябрь аенда авыручылар арту сәбәпле хәзер көненә 100-дән артык кеше кадата икән. Врачлар иң куркыныч җирдә, кызыл зонада. Үлем шигендә авырулар белән эшлиләр. Прививка ясатмаган булсак, инде күптән коронавирустан үлүчеләр статистикасын тулыландырган булыр идек. Статистика буенча соңгы атналарда республикада көненә якынча 1500 кеше генә вакцина ясаткан. Бу 2 көндә бераз үсеш бар ди табиблар. 2000-дән арта. Гәрчә республикада көнгә 40 меңгә якын кешегә прививка ясау мөмкинлеге булса да, шулай ук гриптан да кодатырга була. Шылпан Касымова, Алик Мәлликов, Яңа Гасыр каналы.